Физкуль сәлем, хөрмәтле дуслар. Сөйли һәм күрсәтә Казан ТНТВ телеканалы. Бар дөнья футбол белән кызыксынган чорда Месси, Неймар, Робин, Суарес кебек танылган уенчылар Бразилиядә үз җыелма командалары өчен көч түксә, топ-клуб резидентлары Фасыйхов, Гилфанов, Даутова һәм Гүзәлия үзара хит-парад беренчелеге өчен тавышлар юллауда көч сынаша. Бу атнага нәтиҗәләр һәм урыннар инде билгеле. Карыйсы һәм 13-20 номерына икенче атна өчен тавышлар юллыйсы калды. Шулай итеп, без башлыйбыз, ә сез иркенләп утырыгыз. Иң элек бу атнада иң аз тавыш җыйган клип белән җитди мөнәсәбәтләрне үзеп, дуслар булып калырга сүз бирик. Ул топ клип хит-парадыннан китә. Берсе китә, икенчесе килә. Каршы алыгыз, премьера. Минем коллегам Булат Байрамовның сүзләренә караганда, аның өендә Фирзар Муртазинның баянга җырлаган җырлары белән аудио кассета сакланган. Шулар арасында Мин яфрак, син чәчәк җыры Булатка күптәннән ошап йөргән. Шуңа ул Фирзар Муртазиннан рөхсәт сорап, тормыш иптәше Ләйсән Гимаев белән бу җырны бергәләшеп башкарырга булган. Җәй башында ямьле яшел үзән якларында җырга клип та төшергәннәр. Шулай итеп, ул бүген топ клип хит-парадына керә. Әгәр клип ошаса, 13-20 номерына җырның коды белән тавышлар юллагыз һәм өр-яңа клипны каршы алыгыз. Gülündə üz şəşəgi var, tabiqət şuna künəkən. Bizdə bit, tabiqət balası, tabiqət güləyirkən. Var kilgənlər bunlar diye, sıxmazın başqalarda. Min yafraq, sin şəşək bulur, tibrəlik başqalarda. Var kilgənlər bunlar diye, sıxmazın başqalarda. Min yafraq, sin şəşək bulur, tibrəlik başqalarda. Hər damında huzurları var, irtələk şuna kübrikəm. Bizdə bir tan nurlarından bu jirgə indi girikəm. Var kilgənlər bunlar diye, sıxmazın başqalarda. Min yafraq, sin çəşək bulur, tibrəlik baxşalarda. Var kilgənlər bunlar diye, sıxmazın başqalarda. Min yafraq, sin çəşək bulur, tibrəlik baxşalarda. Jırnında uskiye var, şerbele tırmış kurken. Turmuşubuz kurken bulsun, parlap jırlık biz iriken. Var kilgenler bular diye, sıklansın başqalarda. Min yafraq, sin şəşək bulur, tibrəlik başqalarda. Var kilgenler bular diye, sıklansın başqalarda. Min yafraq, sin şəşək bulur, tibrəlik baxşalarda. Min yafraq, sin şəşək bulur, tibrəlik baxşalarda. Min yafraq, min şəşək bulur, tibrəlik baxşalarda.
Башкортстаннан булган җырчы Тахир Асылгәрәй туган ягына әнисенә кунакка кайтып килгән. Ул көннәрдә авылында кыйып яңгыр яуган булган. Яңгырда гизеп үк йөрдек ди Тахир. Күптәнге хыялы балыкка баруында ул чынга ашырган. Балык әллә ни күпләкмәсә дә, рәхәтләнеп ял иттек ди. Яңгырдан соң тагын берничә сантиметр ысынлыкка үсеп киткән Тахир Асылгәрәй үзе. Синең күзләреңә карап, иң назлы сүзләремне әйтәм. Бергә йөрәгебез тибеп, бергә юлларыбыз китә. Бергә булсак кына без бәхетле, син минем янымда бул. Күзгә күз карашып үтә мизгел, ышкынмас куллардан кул. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Синең күзләреңә карап, иң назлы сүзләремне әйтәм. Бергә йөрәгебез тибеп, бергә юлларыбыз китә. Бергә булсак кына без бәхетле, син минем янымда бул. Күзгә күз карашып үтә мизгел, ышкынмас куллардан кул. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен. Якынрак кил син яныма, уйның утында сине күрермен. Онытылырсың кочагымда, иртәнге хәтле мин үбермен.
Ринат Гильфанов үз гомерендә беренче тапкыр дуэт җыр яздырган. Кем белән икәнен генә төгәл белә алмадым. Ринат сүзләренә караганда, ул дуэт җырлаган кешесен үзе дә күргәне юк. Бары тик интернет аша гына аралашып, җырны аерым-аерым яздырып, бергә кушканнар. Ә җыры Татарстаным дип атала. Һәм бу патриотик җырны Ринат үзе иҗат иткән. Ә әлегә автор башкаручы Ринат Гильфановтан барда вакытлыча дип аталган җыры һәм шул җырга төшерелгән клипны каршы алыгыз. Мәхәббәтне минем күздән, минем сүздән син эзләмә, син эзләмә. Алина Даутованың бу җәйдә тормышында мөһим бер вакыйга булырга тора. Тик әлегә ул аны сер итеп саклый. Тик шулай да бик тиздән серләрне шишәрбез дип ышанам. Тан тан таран тан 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 тардан тардан. Игътибар, башлыйбыз.
Рояз Фасиховның туган көне якынлаша. Хәтерләсәгез, узган ел 8 июльдә ул үзенең 30 яшьлеген бәйрәм иткән иде. Шул бәйрәмдә Роязның Мәскәүдән килгән бер дусты 2 елга нәрсә бүләк итик сиңа дип сораган. Фасиховның ул чакта Григорий Лепсның «Самый лучший день» җырын сокланып, тыңлап йөргән чагы була. Һәм ул шаярып кына менә туган көнгә җырларга Лепс килеп китсә, бик тә яхшы булачак дип ышкындырган булган. 8 июльдә Григорий Лепс Казанга концерт программасы белән килә. Ни өчен 8 июльне сайлаганын чамалый башлагансыздыр. Лепс концерт куеп бетергәч, махсус Рояз өчен һәм аның кунаклары өчен генә җырлаячак икән. Уйлап карагыз, Григорий Лепс үзе Роязның туган көнендә бу Фасихов өчен чыннан да самый лучший день булачак. Син булмасаң, белмәс идем бу тормышның шатлыкларын. Син булганга мин канатлы сөйгән ярым. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең түрләрендә. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең түрләрендә. Син булмасаң, янмас идем күренмәслек ут ялкында. Белмим уйлар идем икән кем хакында. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Кавышуны минем өчен син бердән бер аңлашуны. Тик син генә уйларымда, моңнарымда, җырларымда булсаң иде гомерлеккә яннарымда. Тик син генә уйларымда, җырларымда булсаң иде гомерлеккә яннарымда. Булсаң иде гомерлеккә яннарымда.
Узган атнаның премьерасы Сылу исемле җырчыдан "Караңгыдан сакла" дип аталган клип иде. Сылу үзе минем коллега булып чыкты. Ул да радиода эшли икән. Ләкин Татар радиосында түгел, Рус радиосында бер тапшыру алып бара. Төбе шаның барыбер җырлау. Төрле кичәләр, концерт дискотекаларда Сылу еш чыгыш ясый. Иркәлектең йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Синең җаның шундый матур, яши канда күбәләк. Аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптай юк. Таназ генә карасам, ышыклар китер мөмкин караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәме китләр. Аларның арасында бит бер güzel чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк йөрәгеңне. Мин яратам синең иркен көлүеңне, һәм сокланам сиңа карап. Тик үзгәрмә яшәргә яратасың, бары яшә әйдә. Иркәлектең йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Топ клип хит парадын игезәк кызлар Рамилә белән Рәсилә Батыровлар дәвам итә. Кызлар үзләре бу арада туган якларында авылда җиләк җыеп йөриләр. Шулай җиләккә баргач кызык бер хәл дә булган. Икәүләшеп җиләк җыеп йөргән җирдән кинәт кенә Рәсилә Рамиләне югалта. Ярты сәгать дәвамында ул җиләк җыяр урынына игезәген кычкырып эзләп йөри. Шуннан кинәт кенә Рамилә: "Нигә кычкырасың? Бөтен җиләкне куркытасың бит" ди икән. "Ник дәшмәдең соң?" дигәч, колагымда наушниклар иде бит диеп җавап кайтарган җиләкләре җир җиләгеннән мөлдерәмә булып торган Рамилә.
Biz birinchi üçlükni açıp jiberik. Jırşı Ansu bu atnada tabiat kuşağında ətisinin yubileyində yal itəşək. Ətisinə bağışlab ul jır da icad etken. Şul rəvişli tabiatda jıyılgan tuğan tumaşalar hem ailelerinin dus işleri kuşlar sayrağını tınlab oturmayacak. Anda Ansu'dan şıpşın konsert programması da bulur deyip kütülər. Әтисін құтлайбыз, клибі үшін шул хөрмәткә тавышлар атып қоябыз. Seni min yazmış ile alıp kelgen ahırı göresin. Her gün sayın seni kille benim kille bikte göresin. En yakın kışım sen bir toz işim, en tatlı düşüm balla jemişim, altın gümüşüm yürekte başım, yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı жылы koyaşım sen, көңілдегі yazgı soluşum sen. Eğer min şulay şanday görüp özlep sevmesen, atmasıydım güller kebek maturgayım minim demesen. Köngülüm bulsa yanıma gelsen, yağımım desen, irkelip sevsen, hem nazap öpsen, en yakın etsen. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı жылы koyaşım sen, көңілдегі yazgı soluşum sen. Sildip meni erkem seydin, dinler görüp gurur akışqa. Sen meni bölek etken üçün rahmet eydim yazmışqa. Sen meni gerek, men sana gerek, bizde bir tilek, yalqınlı yürek, suyu var demek, oling zor bölek. Yürektağı yaktı yıldızım sen, yürekteki tatlı hayalım sen, canımdağı жылы koyaşım sen, көңілдегі yazgı soluşum sen. Hey, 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 yeah. Hey, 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 hey. Sen koyaşım, yürekteki tatlı hayalım. Автор башкаручы Гүзәлиянең узган атнада 20 июнь көнне туган көне булып узды. Туган көнен үткәрергә алдан планлаштырмаса да, көне килеп җиткәч экспром рәвешендә Гүзәлия барлык дусларын ресторанга җыйган. Шактый кеше җыелган булып чыкты. Алар арасында Мәскәүдә яшәгән җырчы дуслары да бар. Без дә топ-клип кит парады һәм TNTV телеканалы исеменнән чын күңелдән котлыйбыз. Иҗади үсешләр, яңа җырлар, саулык һәм хыялларыңның тормышка ашуын теләп калабыз.
жырлыйм уятыг авылым үйлерим мен бир тынытмадым шул кадыр яратам амманы да сагынам авыл күйлерим амманы да сагынам авыл күйлерим Топ-клип хит-парадының бу атнадагы лидеры менә кем? Каршы алыгыз. Яшь җырчы һәм модель Лия Шамсина бакчада эшләргә бик тә яратам ди. Әбисенең бакчасында ул кичкенәдән яшелчәләр үстерү серләренә төшенгән. Шук утау буенча тәҗрибәсе дә зур икән. Бер вакыт әбисе аңа кишер түтәленнән чүпләрне утарга кушкан. Бераз вакыт үткәч, Лия бик шатланып һәм сөенеп, әбисе янына керә. Әби, түтәл чистарып китте ди ул. Әбисе чыгып карый һәм кире кереп, тырышып эшләгән Лияны мактый башлый. Кишер түтәле шуннан да чистарган. Шук үләненнән һәм кишерләрнең үзләреннән дә. Ә шуннан бирле Лия хәзер кишерләрне турта гына икән. Энкей күңеле, инешке күңел, яралана гади сүздән
Топ клип хит парады ахырында сезгә бездән кичкенә генә сюрприз һәм кинотеатрга чакыру билетлары ату мөмкинлеге. Дүшәмбегә кадәр иң күп тавыш юллаган 3 җиңүчене Южный сәүдә үзәгендә урнашкан Киномакс кинотеатрына Матча и Ботан 2 фильмы премьерасына 2 кешелек чакыру билеты көтә. Нәтиҗәләр дүшәмбе көнне tntv.online.ru сайтында ясалачак. Булырак мәгълүмат шулай ук әлеге сайтта. Шулай итеп бүгенгә топ клип хит парады тәмам. Ошаткан клипларыгыз өчен 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, ошаткан клибыгызның кодын язып, SMS тавышлар юлларга онытмагыз. Икенчесе ул tntv.online.ru сайтына кирип, шулай ук интернет тавыш юлларга да була. Бүгенгә мин Ильяс Газиз сезнең белән саубулашам. Киттем футбол карарга. Пока.